хажга барар алдыннан нинди вакциналар ясатырга керек? Виза алу үшін төп шарты булып, менингококковый инфекциядан 4 компонентлы вакцина белән прививка ясату булып тора. Ул вакцинаны 10 көн китәр алдыннан 10 көн алдан һәм Сауд Арабстанына барып җиткәнче 3 ел срогы, 3 елдан да артык булмаска тиеш. Сезонлы грипптан прививка ясатырга мөмкин. Ул бигрәк тә өлкән яшьтәге хаҗиләргә һәм хроник авырулары белән авырган хаҗиләргә тәкъдим ителә. Коронавирус инфекциядан сертификат булырга тиеш. Ковидны ачыклау өчен тест ясату мәҗбүриме? Һәр хаҗигә коронавирус инфекциядан тест үтәргә кирәк була һәм тестның нәтиҗәләре тискәре булырга тиеш һәм аның нәтиҗәләре алган көннән алып һәм Сауд Арабстанның патшалыгына барып җиткәнче 72 сәгатьтән артык булмаска тиеш. Сауд Арабстанына баргач, нинди киңәшләрне истән чыгармаска кирәк? Сәүдә оештырылмаган җирләрдә андый ашау ризыкларын алмаска, диясетләрен кайнатылмаган сөтләр эчмәскә һәм шешәдәге су белән кулланырга, күп вакыт кайнатылган су белән кулланырга. Җәнлекләр белән, хайваннар белән бәйләнешмәскә, сыдырылу, тешләү булса, ул вакытта шул тешне әйбәтләп сабын белән юарга һәм медицина өлкәсенә мөрәҗәгать итәргә яки табибка мөрәҗәгать итәргә тиз арада. Әгәр кеше үзен начар хис итә башласа, нәрсә эшләргә тиеш? Үзегездә шундый симптомлар барлыкка туры килүен сизсәгез, андый очракта инде табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк була. Ул температура күтәрелү, йөткерү, хәлсезләнү һәм тамак авыру һәм бүтән симптомлар барлыкка туры килсә. Сәламәтлегегезне 21 көн арасында тикшереп торыгыз. Табибка үзегезнең сәфәрдән кайтканыгызны әйтергә кирәк. Иң мөһиме ул нинди илдә булганыгызны әйтергә кирәк була.